إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبع برشا غلاملарны юктан бар кылып безне үзенең күпме генә санасак та санап бетерә алмаслык сый-хөрмәтләрендә киң нигъмәтләрендә яшәтүче бердән бер Раббыбыз, бердән бер хак илаһыбыз булган Аллаһ Тәгаләгә мең шөкрләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән, безгә шушы хак динебезне өйрәткән һәм үзенең бөтен тормыш дәвре белән безнең өчен иң күркәм, иң хәерле үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламы һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр кайсыгызны тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләнең әмрен үтәгез, аның харамнарыннан ярак торыгыз. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаһ хакка туқатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Аллаһның әмрләрен тиешле дәрәҗәдә үтәп, тиешле дәрәҗәдә харамнарыннан тыелыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә, үзегезнең динегезне төзәтмәгән хәлдә Аллаһ хузурына кайтмагыз диде. Ягъни үлем фәрештәсе килгәнче үзегезнең иманыгызны, динегезне төзәтеп бетерегез дип Аллаһ Тәгалә безне тақвалыкка чакырды. Азиз кардәшләрем, бүген сезгә Аллаһ Тәгаләнең илчесе безгә насихат итеп калдырган бер хадисне укып, шул хадистәге насихатларга тукталасым килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Миңа 6 нәрсәдә вәгъдә бирегез" дигән. Һәм мин сезгә шул вакыт җәннәтне вәгъдә итәм дигән. Әгәр дә 6 сыйфатта, 6 гамәлдә миңа вәгъдә бирсәгез, шушы 6 насихатны саклыйм дип, мин сезгә вәгъдә бирәм. Аллаһның рәхмәте, Аллаһның мәгъфираты, Аллаһның җәннәт бакчалары сезгә булачак дип мин вәгъдә итәм диде. Әгәр берегез сүз сөйләсә, алдамасын диде. Әгәр әманәтне кабул итеп алса, ул әманәтенә хыянат итмәсен диде. Әгәр дә берегез вәгъдә бирсә, вәгъдәсен бозмасын. Күзләрегезне төшерегез, кулларыгызны тыегыз һәм җинес әгъзаларыгызны гынахтан саклагыз диде. Менә шушы 6 насихатында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә җәннәт, шушы 6 гамәл астында җәннәт ята диде. Әгәр дә мөселман кешесе шушы 6 насихатка кулак салса, иншалла Аллаһ Тәгалә ул бәндәдән разый булыр, аның тормышы төзәлер һәм ул Аллаһның җәннәтләренә кайтып, җәһәннәмнән эмин булыр. Иң беренче Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә насихат итеп телебезне ялганнан сакларга кушты. Әгәр берегез сүз сөйләсә, алдамасын диде. Ялган сөйләү, алдашу ул исламда һәр вакыт харам гамәл булып торды. Харам, ягъни катгый рәвештә тыелган һәм Аллаһ Тәгаләнең ачуына һәм газабына илтә торган гынах булып торды ялган сөйләү. Шуңа күрә мөселман кешесе һәр вакыт тыелырга тиеш. Ялганнан, гәрчә кай вакыт ялган аңа дөнья малын күбрәк китерсә дә, кай вакыт ялган сәбәпле дөньяның ниндидер җәзасыннан кутылып калырлык булса да, Аллаһның җәзасыннан, Аллаһның газабыннан куркып, мөселман кешесе ул алдамаска тиеш, ялганнан сакланырга тиеш. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең уммәтен чакырды ялганнан сакланырга һәм ялган сөйләү ул кешене башка гынахларга чумдыра дип әйтте. Әгәр дә кеше алдаша икән, менә шушы алдашуы сәбәпле Аллаһ аның каршында башка язык юлларны ача һәм аны шул язык юлларга чумдыра. Хәтта иде берәребезнең баласы ниндидер начарлык эшләсә, без аннан сорыйбыз: "Син эшләдеңме моны?" дип. Һәм әгәр дә ул
алдый башласа, баланы бит күзеннән карап, башка ниеннән белеп була, шулай бит. Без аңа нәрсә дибез? Еш кына әтиәниләр, әби бабайлар, улым, дөресен әйт, кызым дөресен әйт, алдама дип әйтәбез. Чөнки аның ниндидер ул бер ялгыш эшләсә дә, аның бу ялгыш эшенең аңа зыяны, ягъни аның гынахасы ялганнау гынахасыннан артык түгел. Шулай бит. Шуңа күрә без аңа әйтәбез, балам эшләсәң әйт, ләкин алдама дибез. Алдама дибез. Һәм кай вакыт дөресен әйтсә, без аны сүгәсе шелтәлисе урында мактап та куябыз. Ни өчен шулай? Чөнки без беләбез, әгәр дә бала алдашса, бу аның башка бик күп явызлыкларыннан да артык явызлык булып тора. Шуңа күрә ялган сөйләү. Ялган сөйләү. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дөреслеккә булыгыз диде. Чөнки дөреслек кешене изгелеккә этәрә. Әгәр дә кеше тормышта нинди генә хәл-әхвалләр килеп чыкмасын, әгәр дә ул һәр вакыт дөреслеккә таянырга тырыша икән, Аллаһы Тәгалә дөреслек эзләүчегә күп кенә изгелек ишекләрен ачачак. Изгелек аны җәннәткә илтәчәк диде. Дөреслек кешене изгелеккә этәрә, изгелек кешене җәннәткә илтә диде. Әгәр дә кеше һәр вакыт дөрес булуыннан туктамаса, ягъни дөреслеккә таянып, гел дөрес булуын сакласа, ул Аллаһ каршында дөрес кеше буларак языла диде. Ягъни Аллаһ Тәгалә һәр бер кешегә сифат бирә. Менә без үзебездәген тормышта кешеләр белән эшләгәндә беләбез, бу кеше белән бик эшләп булмый, шуңа күрә сәлам, ул алдаша. Бу кеше вәгъдәләрен боза, шуңа күрә без нишлибез? Бу кеше күп сөйләшә, әз эшли, шуңа күрә без тормышта барыбер эштән генә гайбәт сөйләп йөрмәсәк тә, үзебезгә кешеләргә бәя куябыз. Шулай бит тормышка нигезләнеп. Менә Аллаһ Тәгалә кешегә билге куя. Әгәр дә кеше ничек кенә авыр булмасын, дөреслектә барса, ялганнан ерак торса, Аллаһы Тәгалә бу бәндәсенә дөрес кеше дип язып куя. Дөрес кеше дип яза. Пәйгамбәр саллаллаһу дәвам итә, ялганнан сакланыгыз ди. Ялганнан сакланыгыз. Чөнки ялган кешене явызлыкка этәрә ди. Ягъни кеше алдаган кеше ул һаман шума. Һәрбер изгелек, ул изгелек артыннан изгелекләр килә. Һәрбер явызлык ул үзе генә килми. Уйлый күрмәгез, менә мин бер гынахны эшләдем дә, булды битте, все нормально. Юк. Менә бу гынахны эшләсәң, ул гынах җитәкләп, сүрәп синең тормышыңа башка гынахларны китерә. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, ялганнан сакланыгыз, чөнки ялган кешене явызлыкка этәрә, азгынлыкка этәрә, языклык кешене утка илтә ди. Ягъни ул гынахлар артыннан нәрсә ияреп керә? Җәһәннәм килә. Әгәр дә кеше ялганда булуын дәвам итсә һәр вакыт, ул һәр вакыт ялганны, һәр вакыт алдый, монда җайлады, майлады, монсын алдады, беркем дә күрмәде кебек, чөнки ыстарган. Шулай бит, әгәр дә ялганга тотынып яшәсә, Аллаһ каршында ул кеше ялганчы дип язылыр диде. Ялганчы дип язылыр диде. Бу хадис Имам Бухари һәм Муслим риваятларында килә. Шуңа күрә җәмәгать мөселман кешесе әгәр дә җитди сөйләшүләрдә генә түгел, хәтта уен көлке вакытында, хәтта кешеләр белән шаярышкан вакытта да ялганнан саклана икән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Җәннәтнең уртасында аңа йорт булыр дип мин гарантия бирәм диде. Гарантия бирәм диде. Шаярып кына сөйләгәндә дә ялганнан сакланган кешегә җәннәтнең уртасында йорт булачак дип ышандырам диде. Бу хадис Әбу Дауд риваятында килә. Шуңа күрә мөселман кешесе хәтта шаярганда да, мәсәлән, өйгә кайткач кай вакыт хатын белән, балалар белән шаярабыз, шулай бит. Анасын нәрсәдер алдый да кеше, чыннан да шулаймы дигән? Юк, мин шаярттым диде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям ул да шаяртты. Хатыннары белән дә, балалар белән дә, сахабалар белән дә шаяртты, ләкин бер кашанда шаяртканда да ялганны сөйләмәде. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Җәннәттәге йорт булачак, шуңа кем шаярганда да шаяртып та ялганнан саклана диде. Икенче насихат, әгәр дә әманәтне кабул итсә, хыянат итмәсен ди. Нәрсә ул әманәт? Менә еш кына без әманәт дигәч, менә сиңа кемдер
кагазларын, ниндидер кадерле әйберләрен күтәреп килә дә әйтә, дустым ди, мин каядыр китәм хәзер ди, сәфәргә чыгам ди, мин 1 айдан, 1 елдан кайтам, менә бу минем бик документларым ди, син моны саклап тор әле ди. Мин кайткач синнән сорармын ди. Әлбәттә син моны алгансың икән. Бу әйберне саклау синең өстеңдә нәрсә булып тора? Әманәт булып тора. Һәм син моны яшырып куярга тиеш. Әгәр дә балаларың бу кагазларны алып, йыртып ташласалар, югалтсалар каядыр анда су кирип ул бозылырлык булса, димәк син нишләдең? Сансызлыгың, ваимсызлыгың белән бу әманәткә нишләдең? Хыянат иттең. Хыянатчы буласың, әманәтне сакламадың. Ләкин җәмәгать, әманәт сүзе ул гына түгел. Аның мәгънәсе зур. Әманәт сүзе ул имин, иман, мөэмин, иминлек. Менә булар бөтенесе бер тамырга кайта. Ягъни имин ышанычлы сүзенә кайта. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәлләмгә әле исламга кадәр нәрсә дип әйтәләр? Мөхәммәд әмин дип әйтәләр. Надежный Мөхәммәд дип. Ышанычлы Мөхәммәд дип. Хәтта пәйгамбәребезне аның кабиләсен яратмаган кешеләр дә беләләр. Пәйгамбәрбез Мөхәммәдкә әйбер калдырып торсаң, ул аны саклый һәм вакытында кайтара. Ул аны беләләр. Шуңа күрә җәмәгать иминлек. Әгәр дә мөселман үз өстенә ышандырып бер нәрсәне алса, бу аның өстендә әманәт була. Һәм адәм баласының җилкәсенә йөкләнелгән барча вазифалар, менә булар аның өстенә әманәт булып ята. Булсын ул безнең Раббыбыз каршындагы вазифаларыбыз, бер Аллаһка гыйбадәт кылуыбыз, таухид әманәте, булсын ул Аллаһның мәхлуклары каршындагы әманәтләребез. Һәм Имам Ахмад рахимахуллаһ Абдулла ибн Масгудның үз китабында сүзләрен китерә. Абдулла ибн Масгуд сахаби әйткән, намаз ул синең өстеңдә әманәт дигән. Тахарат ул да әманәт дигән. Базарда үлчәвеңне дөрес тоту, дөрес үлчәү ул да әманәт дип шулай санап киткән. Шуңа күрә әманәт. Аллаһ Тәгалә безнең өстебезгә 5 вакыт намазны вакытында уку, шартларына туры китереп уку, тиешле итеп уку безнең өстебезгә әманәт итеп куйды. Һәм синең кәефең бармы, юкмы, теләгең бармы, юкмы, син барыбер нишләргә тиеш? Син шушы әманәтне сакларга тиеш. 5 вакыт намазыңны син сакларга һәм көннәрдән бер көнне Аллаһ каршына кайткач, Аллаһ синнән һәр бер намазың турында сораячак. Менә монсын ничек сакладың, монсын ничек сакладың дип. Шуңа күрә намазыбыз да әманәт булып тора. Тахарат та әманәт диде. Мәсәлән, тахаратсыз намаз юк. Кайбер кешене карап торасың, инде Аллаһ Тәгалә тауфик бирсен, хидаят бирсен. Тахарат ханаган бәдрәфтән чыга да, кулын юа да, тахарат алмый намазлыкка чыгып утыра. Намазлыкка бу бит тахарат алмады. Аның бу намазы дөрес түгел. Хәтта Абу Ханифа мәзһәбендә кайбер галимнәребез әйтте, бу намаздан көлү һәм күфрлек булырга мөмкин диде. Кайбер кеше әйтә бит, Абу Ханифа да җиңел алар. Шуңа күрә муллалар бөтенесе Абу Ханифа белән барыгыз дип әйтәләр ди. Юк. Абу Ханифа ул мин аны җиңел мәзһәб дип әйтмәс идем. Җиңел карый торган. Абу Ханифа да бар, ул хәтта кайберәүләре бу күфрлек диләр. Ни өчен? Чөнки ул намаздан көлә диләр. Тахаратсыз намаз укырга ярамый. Шуңа күрә бәдрәфкә кирдең дә, кымган ул тахарат түгел, ул истинҗа. Тахарат аның үзенең тәртибе Коръани Кәримдә килде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисләрендә килде. Шуңа күрә тахарат та әманәт диде. Үлчәү, син базарда үлчисең. Кайбер кеше көйләп куя үлчәвен. Кайбер кеше яшерә. Әлбәттә, үлчәү әманәт. Һәм син моның өчен Аллаһ каршында җавап бирәсең. Һәм шулай итеп ул санап китте дә Ибн Масгуд ахырдан әйтте, менә булардан да мөһимрәк үз өстеңә әманәт итеп алган нәрсәләр диде. Менә сиңа кемдер нәрсәсендер калдырды, син аны әманәт итеп алдың. Шуңа күрә җәмәгать, озын сүзнең кыскасы, әманәтле мөселман, урысча әйткәндә, надежный мөселман. Әгәр дә мөселманнар үзләренең надежность белән, ышанычлылык белән аерылып тормасалар, буларның иманлы булып йөрүләрендә, нинди файда бар микән? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Ла имана лаху лиман ла аманата ла. Иманы булмас шуның ди, кемнең әманәте булмаса ди. Әгәр дә кеше, менә әйтәләр бит, менә мин киләсәген берәү, карале, бу бит кардәш, этот брат синең белән дус бит. Мин аның белән бергә сәүдә кылмакчы булам әле. Мин нәрсәдер эшләмәкче булам, яки ул минем кызымны килеп сораган иде. Кызымны бирергә җыенам. Нәрсә әйтәсең дигәч, мөселманнар аның турында, ул ненадежный. Ышанычсыз ул. Бүген була, иртәгә тегеләй ул, сүзләрендә тормый дип әйтсәләр, бу кешенең
хакыйкый мөмин булуында шик бар. Чөнки нәрсә? Аның иманы аны әманәтлетмәгән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Әманәте булмаганның иманы юк диде. Без әлбәттә беркемне дә күферлеккә чыгармыйбыз. Ләкин хакыйкый иман ул әманәтне булдырырга тиеш синдә. Хәтта шул хатын кыз дигәннән син килдең, кемдер 20 ел кызын үстергән. Менә монда арабызда ничә кеше бар? Үзегезгә сорау бирегез. 20 ел буе кызын үстергән. Минем әле кызыма мин яртысын гына үстердем әле. Оңына яшәле. Ләкин инде 10 елы да җитә. Кемдер арабызда 20 ел кызын үстергән. 25 ел үстергән. Тапкан хатыны, имезеп үстергән, күпме көчен, күпме куатын биргән. Бер көнне урамнан кирде бер җегет. Машалла, сакалы бар. Исеме мөселман. Иншалла дип әйтә, намаз укый. Ләкин ул шит кеше. Менә килешегез минем белән. Ул посторонний кеше. Ул синең туганың түгел, ниң түгел. Чөнки туган белән туган кавыша алмый шулай бит. Бер шит ират кирде дә әйтә, абый, кызыңны миңа бир әле ди. Ул сиңа әйтә, нигә мин сиңа бирергә тиешсең? Мин яхшы җегет ди. Һәм үзенең яхшы яклары. Берсе дә килеп бит инде. Минем акча да юк инде, тегесе дә юк, бусы да юк дип берсе дә килми. Бөтенесе әйтә, менә мин шулай. Булмаса да тиздән була дип әйтә. Бу үзенең ышанычлылыгын күрсәтә. Шулай бит аңа, әтигә. Сез шуңа күрә уйламагыз, мин килдем дә никах ул кыз белән генә сөйләштем дә кызны алдадым дип. Син кызның ата-анасын алдыйсың. Һәм син аңа үзеңнең ышанычлылыгын күрсәттең. Һәм ул сиңа әти белән әни бәгыр җимешләрен күңелләреннән айырып 20 ел менә шулай инвестиция 20 ел шуңа керткән дә көчен һәм сиңа биреп җибәргән. Синең өчен үстергән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нигә кыз үстерү турында күп әйтә, малай үстерү турында әйтми? Чөнки галимнәр әйтәләр, малайны син үзең өчен үстерәсең ди. Малай үстерү ул эгоизм. Ни өчен? Чөнки син картаймыш көнеңдә ул синең яныңда булырга тиеш. Любой ират аңа беренче чиратта хатыны түгел, баласы түгел, ата-анасы килә. Шаригат буенча. Анадан да хатын берәүдә хатынын килим дип әти-әнисеннән ерагайга тиеш түгел. Чөнки синең вазифаң ата-анаң кабергә кергәнче син аларга ярдәм итәргә тиеш. Шуңа күрә син малайны кем өчен үстерәсең? Үзең өчен үстерәсең. Ә кызны кем өчен? Кызны син үстерәсең ир өчен. Чөнки ата никахта кызын биргәннән соң власть меняется. Кызның хуҗасы кем була? Ире була. Һәм ул ирне кадрләргә тиеш була беренче чиратта. Менә шуңа күрә җәмәгать син алдың әманәт итеп 25 ел, 20 ел үстергән. Бер тапкыр талаштың да, бер тапкыр сугыштың да, бер айдан нәрсә? Бар кайтып кит, талак. Халал бит. Брат, ты чё? Талак халал бит. Аңлашыла халал. Әгәр дә башка юл булмаса, ләкин син эзләргә тиеш. Син алдың әманәтне. Ул кагазны кыйммәтле әйберне алдың, балаларың актарган, син бит ул кагазны саклыйсың, балаларыңны сүгәсең. Мәшәкать бар, бу кагаз гына түгел, син кешене алдың, син кешенең баласын алдың. Ул да әманәт җәмәгать. Валлаһи әманәт. Һәм кыямәт көнендә бик күп әтиләр килеп, кая теге малай дип әйтергә мөмкиннәр. Талак халал дип бөтенесен талак кылып йөргән. Шуңа күрә җәмәгать бу да әманәт. Аллаһтан куркырга кирәк. Үзебезнең кызны, мин гел никахларда әйтәм хәзер. Менә үзең кызыңны үстер, 20 ел буе. Кияүгә бир, аннан соң сөйләшерсең дип әйтәм. Чөнки без үзебез белмибез аны. Шуңа күрә кызны обижать иттерәсе килми. Әлбәттә кызларда да күп гаеп бар. Ләкин бүген менә шушы әманәт турында хатын кызның да өстендә ир вазифасы әманәт. Кияүгә чыктың, это не хочу, то не хочу. Булды, бисмилла, әманәт алдың. Телисеңме, юкмы, син кыямәт көнендә аның өчен җавап бирәчәксең. Чөнки ир хакы әти-әни хакыннан да зур килә. Шуңа күрә җәмәгать әманәт турында, үзе турында 100 вагыз сөйләргә була. Алдагы, әгәр вәгъдә бирсә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, вәгъдәсен бузмасын диде. Нәрсә ул вәгъдә? Күп кеше бутый. Күп кеше мин сиңа вәгъдә бирәм, я тебе обещаю дип әйтмәсәң, ул вәгъдә түгел диләр. Юк. Менә әгәр дә бер кешегә син мин шушы нәрсәне эшлим, хәтта иншалла әйтсәң дә, дисәң, бу вәгъдә була. Шуңа күрә мин бит сиңа обещаю дип әйтмәдем диләр кайберләре. Менә син эшлим дип әйткәнсең икән, син эшләргә тиеш. Әгәр дә эшли алмыйсың икән, гызырың бар икән, аңлат, сөйлә, гафу итен. Ләкин син әгәр дә бер эшне эшлим, мәсәлән, мин сиңа шуны бирәчәкмен. Иртәгә без шунда барачакбыз дип әйтә икән, әлбәттә ул вәгъдәсен бозырга тиеш түгел, гызырсыз, сәбәпсез. Шуңа күрә Ибн Хаҗар рахимаһуллаһ безгә нәрсә ди?
изге вәгъдәдә тору ди, ул изге эштә ди. Ләкин әгәр дә кеше хәерсез эштә вәгъдә биргән булса, андый вакытта ул ваҗиб булып тора аңа вәгъдәсен бозу. Мәсәлән, наданлык белән, гыйлемсезлек белән, ашыгып, уйламыйча, ул бер вәгъдә бирде. Менә без шуны эшлибез диде. Ахырдан билгеле булды нәрсә? Бу эш явызлык, бу харам, бу гынахлы эш. Аңа ваҗиб булып тора, бу чиракта вәгъдәсен бозырга тиеш. Ул вәгъдәсен үтәргә тиеш түгел. Мин вәгъдә бирдем бит инде дип, ул мәсәлән гынахлы эшкә барса, аның өчен ул гынах була. Һәм Ибн Раҗаб рахимахулла вәгъдәдә тормау ике төрле була диде. Ике дәрәҗәдә. Беренчесе, кеше вәгъдәсен биргәндә үк эшеннән аны үтәмәскә ниятләде ди. Менә кайбер кешегә киләсең, бигрәк тә җитәкчеләр, миндә ниндидер дәрәҗәдә җитәкче инде, имам булгач, менә кайбер җитәкчегә ниндидер сорау белән киләсең, син беләсең ул аны үтәми, ул аны үтим дип әйтә. Син инде алдан беләсең ул аны үтәмәгәне. Менә шуңа күрә кеше вәгъдә биргәндә, әгәр дә инде мин моны үтәмим дип эшли икән, бу вәгъдә бозуның иң яманы. Чөнки монда әле ялган да өстәлә ди. Ялган да өстәлә. Ягъни ул сиңа әйтә, булды эшлим мин аны сиңа ди. Булды бирәм ди, барабыз шунда ди. Ә ул белә бармаганы. Сиңа тынычландырыр өчен генә шулай эшли. Кайбер кеше гомер буе шулай вәгъдәләр биреп йөри. Бу беренчесе, икенчесе, вәгъдәсен биргәндә ул аны үтәүне ниятли ди. Әмма соңыннан шуны үтәр өчен сәбәбен кылмый ди. Ягъни гызырсыз рәвештә вәгъдәсен боза ди. Ягъни сәбәпләр юк иде шул кадәр бу вәгъдәне үтәмәскә, ләкин бозды ул аны. Ярар инде ди, ялкаулык беләнме, ваемсызлык беләнме. Шуңа күрә вәгъдәне бозуда ике төрле ди. Алла сакласын, бик күп кешеләр вәгъдә биргәндә үк үтәмәячәкләрен белеп бирәләр. Шуңа күрә Алла сакласын, менә ике төрле дәрәҗәдә ди. Күзләрегезне төшерегез диде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әлбәттә Аллаһ Тәгаләнең аятына нигезләнде, чөнки Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә әйт мөэминнәргә диде, ягудду мин абсарихим. Төшерсеннәр күзләрен диде. Мөселман кешесе үзенең күзен сакларга тиеш. Гаурәт, шит хатын-кызны күзләүдән, хатын-кызның гаурәтен күрүдән ул сакланырга тиеш. Үзенең хәтта күзен, мин кулын гына дип әйтмим, тәнен генә дип әйтелми, күзләрен сакларга тиешләр. Инна сам'a вал басара вал фуада куллу улаика кана анху мас'ула. Аллаһ Тәгалә әйтте, дөрестлектә кешенең колагы да диде, кешенең күзе дә һәм йөрәге дә һәрберсе кыямәт көнендә җавап тотачак диде. Аллаһ каршына баскач, күзләрең белән нәрсәләр карадың, колагың белән нәрсәләр тыңлап йөрдең, йөрәгең, күңелеңдә нәрсәләрне саклап йөрдең, булар бөтенесе өчен дә җавап тотачакбыз. Исра сүрәсе 36-нчы аят. Шулай Аллаһ Тәгаләнең илчесе ва куффу айдиякум, куллары, күзләрегезне төшерегез, кулларыгызны тыегыз диде. Нәрсәдән? Гынах эшләрдән тыегыз диде. Мөселман кешесе, алхамдулилла, кулың сәламәт булу ул зур ниғмәт. Ләкин бу кулны без белергә тиешбез. Изгелектә дә сарыф итеп була, кул белән гынахлы эшләрдә эшләргә була. Булсынмы ул кул белән кешегә нахакка кешегә кул күтәрү, булсынмы ул кеше берсенә кул сузу харам белән, булсынмы ул шит хатын-кызның кулына тию. Мөселман кешесе үзенең кулын гынахлы эштән сакларга тиеш. Һәм Бухари риваятында килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, мөселман шул булыр диде, аның кулыннан да, теленнән дә башкалар зыян күрмәсләр диде. Бу Бухари риваяты. Шуңа күрә кулларыгызны тыегыз диде. Һәм алтынчы насихат, җенес әгъзаларыгызны саклагыз диде. Бик күп кешеләрнең гынахка чумуларының иң зур юлы менә ул тел, ялган, гайбәт, күп сөйләшү, башка күфер сүзләр сөйләү һәм җенес әгъза, шахват. Аллаһ Тәгалә кешегә шахват биргән. Һәм шушы шахватны никах юлы белән сүндерергә кушкан. Никах халал хатының белән, халал ирең белән. Әгәр дә кеше хәтта урамда, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, бер хатын-кызны күреп, аның шахват ялкыны кабынса, тизрәк кайтып китсен хатыны янына, һәм хатыны ул шахватны сүндерсен диде. Шуңа күрә мөселман кешесе азгынлыктан, Алла сакласын зинадан, бу нәрсәләрдән куркырга һәм сакланырга тиеш. Һәм Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам имам Ахмад риваятында килә, сезнең өчен иң курыкканым диде, шахват адашулары диде. Нәрсә ул шахват? Ул кешенең страсть менә бу. Шахват дөньяга, шахват властька, шахват акчага, шахват ризыкка, шахват хатын-кызга, менә бу страсть дип әйтелә. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям иң курыкканым шахват адашулары диде,
корсакларыгызда, җинес әгъзаларыгызда һәм нәфис һава адашулары дип әйтте. Ягъни корсакны әйтте, монсы да шәһвәт, кеше туя алмый, ашый, ширлей, ризык кылы булган. Һәм икенчесе хатын-кыз җинес әгъзаларыгызда диде, ягъни үзегезнең тәнегезне азгынлыкка этәрү диде. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам менә бу 6 насихатын да нәрсә диде? Ул без шушыларны төзи алсак тормышта, безнең бөтен тормышыбыз төзәләчәк. Төзәләчәк. Менә шушы бер хадис, җәмәгать. Бу хадистә бар шундый пунктлар, аның берсен генә тормышыңа кертсәң дә синең бик каты тормышың үзгәрәчәк. Шуңа күрә Раббым Аллаһ безгә шушы һәм башка Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлламның шушы һәм башка насихатларына колак салып, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгында яшәргә насип итсә иде. Күзләребезне саклап, кулларыбызны саклап, тәннәребезне, үзебезнең балаларыбызның тәннәрен, оныкларыбызны зиналардан сакласа иде Аллаһ Тәгалә, чөнки бүген җәмәгать ул бик киң таралган авырулардыр. Аллаһ Тәгалә үзе сакласын. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'на бил ayati ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.